Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, гатаба койбір темалар турында кыскача. Тарихны билерге геройларны истә тотарга чалда Россия герой Сергей Чебнев исемендәге хәрби патриотик үзәк ачылды. Юмор, күңел ачу һәм хитлар белән тулы уникаль кичә Күңел радиосы үзенчәлекле концерт уздырды. Тарихны билерге геройларны истә тотарга чалда Россия герой Сергей Чебнев исемендәге хәрби патриотик үзәк ачылды. Ул Россия Мәгариф министрлыгы ярдәмендә яшьләр һәм балалар милли проектының педагоглар һәм остазлар федераль проекты кысаларында булдырылды. Музейда казу эшләре вакытында табылган беренче бөтен дөнья сугышыннан башлап төрле еллардагы сугышлардан калган экспонатлар тәкъдим ителгән. Киләчәктә анда махсус хәрби операция белән бәйле экспонатлар да булыр дип планаштырыла. Тантаналы ачылышта безнең төшерү төркемедә булды. Приступаем. Алга. Кызыл тасма киселгән хәрби патриотик үзәк рәсми рәвештә ачылды. Тантаналы чарада Россия герой Сергей Чебневның әнисе Ольга Константиновна да катнашты. Аның сүзләренчә, ватанны саклаучыларның батырлыклары, шул исәптән аның улы турында да истә тотулары бик яхшы. СВОга аның улы үз теләге белән китә. В августе 24 года они оказались под Курском, остановили эти украинские войска, которые рвались в Курчатовскую атомную станцию. И вот 2 недели они защищались в Малой Локне. Эту Малую Локню сравнивают сейчас с Брестом в Минской области. Сергей Чебнев каты яраланып үлә, ләкин аның ярдәмендә барлык сугышчан иптәшләренең гомерен саклап кала алганнар. Хәрби патриотик бинада беренче бөтен дөнья сугышы чорыннан алып заманча махсус хәрби операцияга кадәр экспонатлар урнаштырылган. Күп әйберләр казу эшләре вакытында авыр сугышлар барган урыннарда табылган. Вы видите здесь музейные экспонаты, здесь находки наших студентов, которые ездят на раскопки и находят вещи времен Великой Отечественной войны. У нас есть клуб «Наследники Победы», который, соответственно, работает в части военно-патриотического воспитания. Хәрби патриотик үзәктә хәрбиләрнең шәхси әйберләре, хатлар, амуниция, униформа, трофей билгеләре һәм беренче бөтен дөнья сугышы чорындагы Өчлек союзы солдатларының хатлары һәм башкалар тупланган. Музей Чаллы дәүләт педагогика университеты базасында урнашкан. В этом прекрасном центре мы видим, что созданы условия для того, чтобы рассказать, что такое патриотизм. Как наши предки, наши деды, наши отцы и уже современники сражаются с нацизмом, сражаются с фашизмом. Очень знаково, что этот центр открыт именно на базе педагогического университета, где готовят педагогов, учителей для школ нашего города, потому что именно будущим учителям предстоит воспитывать наших детей. Ирина Сагыйдуллина сүзләренә караганда, укытучылар мәктәп программасы буенча гына белем биреп калмыйча, балаларда патриотик һәм илгә мәхәббәт хисләре, шулай ук горурлык хисләре дә тәрбияләячәк. Экспозиция тулланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Достлар, даирәсендә Василий Давыдов исемендәге гимназия үзенең юбилейын билгеләп үтте. 35 ел төрле юнәлешләрдәге уңышлар һәм йөзләгән чыгарылыш укучылары. Гимназия Татарстан Республикасында беренче шәхси мәктәп һәм ул бөтен Россия буенча беренчеләрдән. Бәйрәмгә иң якыннарын чакырдылар. Безнең төшерү төркемедә шатлыклы һәм күңелле атмосферага чумды. Очень торжественное, радостное событие. 35 лет гимназии имени Василия Васильевича Давыдова. Мы первая частная школа в Татарстане и одна из первых в России. Мы гордимся нашими гимназистами, мы гордимся нашими выпускниками, мы гордимся нашими традициями и нашей историей. Долгих, красивых, содержательных лет тебе, гимназия имени Василия Васильевича Давыдова. Василий Давыдов исемендәге гимназияның 35-нче туган көне мастеровой рус драма театрында узды. Күпләр өчен мәктәп икенче йорт булды. Шуның нәтиҗәсендә чыгарылыш сыйныф укучылары күп өлкәләрдә уңышлы эшли. Я выпускник данной школы. Школа уникальна тем, что она всегда развивала и видела таланты детей, и в том числе и школьное самоуправление. И дети сами брали на себя инициативу и
разрабатывали различные проекты. То есть уже со школы формируется проектное мышление. Основной вклад школьный, он в той любви, в том принятии, в тех вот возможностях, которые она дала и до сих пор дает. Я здесь, окруженная теплом, меня до сих пор помнят, несмотря на то, что школу я 20 с лишним лет назад закончила. Гимназияда балаларның иң кыю идеялары тормышка ашырыла. Хезмәткәрләр һәм баланың таланты бар дип ышана. Бирдә индивидуаль якын килү, күп профильле сыйныфлар һәм дәрестән тыш дәресләр, Германия мәктәбе белән хезмәттәшлек. Балалар дәресләргә рәхәтләнеп йөриләр. Они приходят как к себе домой, чувствуют себя хорошо, уютно. И самое главное, что есть возможность попробовать ребятам себя в разных направлениях, раскрываются таланты детей. В каждом ребенке педагоги видят личность. Нәни принц әкиятендәге геройлар, театр куелышлары, җырлар һәм финал җыры белән 3 сәгатьлек тамаша бер сулышта узды. Гимназия беренче директоры Александр Либерманга һәм беренче фәнни җитәкче Василий Давыдовка үсеш бирүче белем бирү системасы авторларының берсенә хосусый мәктәпнең уникаль һәм тотрыклы проекты һәм аны тормышка ашыру мөмкинлеге өчен рәхмәт белдерә. Юмор, күңел ачу һәм хитлар белән тулы уникаль кичә энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә күңел радиосыннан үзенчәлекле концерт узды. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен бер сәхнәдә татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Кичнең якты кадрлары безнең төшерү объективына да эләкте. Көз моң су вакыт әмә күңел радиосы тыңлаучылары өчен түгел. Бу кичне юмор осталары залга гаҗәеп энергия бирделәр һәм үзләренең мәзәкләре белән тамашачыларны күз яшьләренә кадәр көлдерделәр. Фатима, сез мине беләсезме? Беләм. Мин кем? Оныттым бит. Фатима. Всё. Рамиль Шарипов. Шарипов. Развод. Шул ук вакытта татар эстрадасы йолдызлары да үзләренең хитлары һәм яңа җырлары белән сөендерделәр. Алар арасында Иркә, Рифат Зарипов, Рөстәм Хасанов, Алсу Паракшина, Альберт Валиуллин, Рафис Калимуллин, Илназ Гарипов, Ямле төркеме һәм Нияз Хаматшин бар иде. Чаллы халкы молодежный, яшьләрчә, монда энергия, яшьләр энергиясе бар дип әйтәсем килә. Дискотечный, минем дискотечный бармаш, шуның дискотекалы җырларны җырлыйм. Без бик яратабыз кызлар белән Чаллыга килергә, чөнки монда бик җылы тамашачы, безне чынлап та бик җылы итеп каршы алдылар бүген. Яратам җырны бик тә яраттылар. Безгә кушылып җырладылар. Шуның өчен бик яратып монда киләбез. Чаллы тамашачысы мине һәр вакытта җылы каршы ала. Әйткәнемчә инде монда аеруча кешеләр дип әйтим, бүтән планетада да түгел. Үзем шул яклардан булгачтын, ул барбер энергетика буенча сизелеп торадыр. Мин шулай дип уйлыйм. Шуңа күрә Чаллы тамашачысына һәр вакытта баш иеп зур рәхмәт сүзләремне әйтәм. Тулы зал күңел радиосы концерты Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен көтеп алынган вакыйга булуын тагын бер кат исбатлады. Артистларны һәм алып баручыларны бик озак сәхнәдән җибәрмәделәр. Көчле алкышлар тынмады. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы. Ярчалыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Өстәвенә кибеттә яңа көзге коллекция. Ашыгыз, күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Зур көзге коллекция беркемне дә битараф калдырмаячак. Иң мөһиме ул сыйфат, Беларусь сыйфаты. Аякка бик уңайлы. Менә кемнең инде плоскостопие аякларында сөякләре чыгып тора, киңәеп китә, шундый йомшак табан аслары бик әйбәт, уңайлы дип әйтергә. Уңайлы көзгә, язгы аяк киеме сайладык. Күргәзмә ассортиментында хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә йөзләгән модель, төрле үлчәмгә, классик һәм стандарт булмаган төсләрдә һәм төрле аяклар өчен исәпләнгән. Данная модель имеет небольшой широкий каблук, что позволяет снять нагрузку и предотвратить отекание голеностопного сустава. Вся подошва обуви вулканизирована, благодаря чему ваши ноги всегда будут сухими в любую погоду. Специальная пропитка для кожи позволит оставаться вашей обуви в первозданном виде всегда.
Түрік текстиле турында да онытырға ярамый. Мұнан тыш бирдә термо киемдә сатып алырга мөмкин. Белорус ая киеме ярминкәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 22 по 26 октября. Рыба копченая, свежемороженая. Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки. Площадка у гипермаркета «Мегастрой».